2025 елда Өфе илдең балалар туризмы башкалаһы исемен йөрәтә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсем Әйштанова. Балалар туризмы башкалаһы статусы Өфегә нимә бирә? Бу хакта без Башкортстан төбәк туриндустрия союзы рәисе Киния Күскелдин һөйләшәбез. Һаумыгыз Киния Сәгатович. Яңа ел менән һеҙҙе. Рәхмәт, һеҙҙе котлайым. Киния Сәгатович, шулай итеп балалар туризмы башкалаһы дигән статус ул нимә? Ул конкурс нигеҙендә билдәләнәме? Өфө уға нисек лайыҡ булды? Әлбәттә, конкурстар эшендә бөтә региондар, бөтен илнең бөтә региондары катнашырга тырыша. Бу бик престиж был. Премия тип әйтерме, исем тип әйтерме. Сөнки 21 елдан алып бара ул. Без шуның 2 тапкыр финалында катнаштык. Икенче орын алдык без. Волгоград үтеп китте безне. Икенче конкурста Түбәнге Новгород, өченчеһендә Мәскәү калаһы. Менә хәзер менә 4нче конкурста Өфе калаһы бөтә үзенең биргән заявкаларын караганда финалистлар арасында безне хайлап алдылар. Шулай итеп, тиңдәр арасында тиң булып Өфе был статуска ия булды. Нинди талаптар буенча баһаланды? Конкурстың шарттары ниндәй иде? Әлбәттә, шарттар аларның бихисабин дип тә әйтәм дөрес булыр. Иң тәүдә күпме балалар кабул итә алабыз без Өфе калаһында. Ниндәй күрһәтү урындары бар, музейдар һәм башка ниндәй туристик маршруттар бар. Унан башка безнең Өфелә балалар туризмының кәңәшмәһе бармы, юкмы? Ниндәй вакыйгалы саралар бар? Без бит иң тәүдә безнең әйдә уйнайык дигән әйме, әйдә играть бар бит инде, китап байрамы бар. Мәдәният министрлыгының күп кенә саралары бар. Кала үткәргән сараларда без бөтәһендә шуларда ентекләп язып, һәрбер датаһына күрһәтеп бирдек тә инде. Әмма әлегә балалар туризмы буенча кәңәшмә республикала юк. Ошо көндә юк. Ошо көндә юк, ләкин без әйттек, иң тәүдә менә безнең 15нче гыйнварда, менә бер атнан һуң безгә эксперт комиссия килә Мәскәүдән. Без бергәлешеп бултырып, бөтә адымдарыбызды язып алабыз да инде. Кемдәр инергә тиеш бу кәңәшмәгә? Оннан балалар кәңәшмәһе булса, укучы балалар. Алар үзләре катнашып, туристик маршруттар булдырырга тиештәр, тәкъдимнәрен кертергә тиештәр. Менә балаларның арасында төрле конкурслар үткәрәбез. Һүрәт төшерү буенча, үзләренең тәэсираттарын бүлешү өчен айрым шунда конкурсларда үткәрәбез инде. Иң төп сәбәп дип әйтермен, безнең балаларда туризм галыктыру. Уларда туризм аша безнең илебезнең тарихи, географик үзенчәлекләре менән төрле яшәгән халыкларны таныштыру өчен бирелгән инде бу конкурс. Өфенең нинди географик үзенчәлекләре, нинди гомумән һәмнән ялып итә Өфе балаларда? Күп кеше өчен без әйткән безнең әйткәннәре бик кызык булды. Беренчедән без һәр вакытта әйтәбез, без Европаның көнсыгыш иң һуңгы калаһы. Европа бездән һуң тамамлана һәм Азия башлана. Икенчедән миллионлаган яшәгән мегаполиста, кайһы мегаполисның кап уртаһында тау-саңгы биатлон үзәге бар. Менә шундай үзенчәлекләр белән ялып итәргә тырыштык инде без. Әлеге вакытта бына Өфелә балалар туризмы өчен нимә эшләнгән иде һәм нимәләр бар иде? Беләһезме, балалар туризмы үзенчәлекле туризм, уның өчен махсус туроператорлар булышырга тиеш. Уларның талаптары күбрәк. Автобуста алып йөртүдән алып башлап, туклану һәм башка талаптар шул кытымда нык. Унан башка балаларның үзләренең теләге булырга тиеш. Без тәкъдим иткән генә түгел, үзләре Башкортстанда, Өфе каласында нимә күрергә тиештәр, ниндәй форматта күрергә тиештәр дигәнен безнең балалар кәңәшмәгә тәкъдим итәсәк тә инде. Безнең тагы бер юнәлеш дип әйтәм, ул профессионал ориентация юнәлеше. Безгә килгән балалар безнең университетларның нотсты килеп күреп, ниндәй юнәлештә үзенең киләсәктә үзенең хайлап алырга тиеш һөнәрен, менә шул юнәлештә эшләргә. Туризм ул киләсәккә төбәлгән, балаларның килеп күреп кенә, тәэсираттар алып кына, күңел асып кына кайтмайлар, киләсәктә үзләренең кайһы юнәлештә эшләргә икәнен дә белеп кайтырга тиешләр дип уйлыйм.
Ягъни был белем бирүсе һәм мәгърифәти шундай идеялар һугарылган проект әйтергә мөмкин. Унан башка онтыргырма икенче ел безнең бөек еңеүдән юбилее. Патриотик юнәлеш буенча безнең эшләр булачак. Әлбәттә, был яһәттән дә Өфелә истәлекле урындар, һәйкәлләр, улар бик күп. Әлбәттә. Иң һуңгыларның береһе Өфе, ул хезмәт каһарманы калаһы дигән стелла Өфегә ингән ирдә. Әлбәттә, туристик оешмалар был яһәттән үзләренең маршрутларын кызыклы итер дигән ышаныстабыз. Был илебезнең балалар туризмы үҙәге башкалаһы булгас, димәк, башка төбәктәрдән балаларны ялеп итү тәү максат. Әлбәттә, тәү максат. Үзебезнең балалар республиканың төрле районнарында яшәгән. Улар өчен нинди шартлар булдырыла? Моны без шул яшь балалар кәңәшмәһе менән булдырган туристик маршрутларда, ул менән Рәсәйнең сит төбәкләреннән генә килгән балалар өчен түгел, үзебезнең республикаларга һәрбер мәктәпкә иткергә тиешбез. Үзебезнең балаларга Башкортстаныбызны, Башкортстанның баш калаһы Өфөнең тарихы менән таныштырырга тиешбез. Шул профессиональ юнәлештә булһынмы, балалар белергә тиештәр киләсәген, мөмкинлекләрен безнең каланың күптәре укырган тыллар, кайһы уку йортына барырга, улар бөтәһе бергә булырга тиеш. Әлеге вакытта балалар туризмы өчен республикала нимә эшләнә? Балалар туризм өчен күп нәмә эшләнә ошо көннәрдә. Безнең Мәгариф министрлыгы эргәһендә айрым туристик үҙәк бар. Уларның кабул итү кунакханаһынан башлап, һәрбер килгән райондан, каладан балаларды кабул итеп, аларга туристик маршруттар күрһәтеп, узатып куяру мөмкинлекләре күп. Шул яһәттән дә инде без бuna Рәсәй кимәлендә Өфе калаһының балалар туризмы үҙәге дәгъва итә дип ынтылдык та инде. Гадәттә, бына балалар кайдалар сәфәргә, сәяхәткә йыйынһа, был гадәттә ата-әсәләрнең елкәһенә һалына. Дәүләт тарафынан ниндидер ярдәм күрһәтәләрме мәгариф оешмаларына балаларны бушлай йөрөтүгә, башка бәлки шундый программалар, ниндидер грант конкурслары бардыр? Әлбәттә, ул грант конкурсларда күп. Бына 2 ел элек мәктәп туризм дигән зур федераль программа булды. Ул безгә шул хакында ярдәм итте. 50 меңнән ары укучыларны без үзебезнең республиканың матурлыкларын туристик маршруттар буенча күрһәтергә мөмкинлек булды. Киләсәктә лә ышанабыз, шундай маршруттар булыр дип. Маршруттардан түгел, федераль яктан безгә субсидиялар һәм гранттар. Кенәз Сәгатович, әлбәттә, балалар туризмы баш калаһы дигән исем ул бик яңгырай. Шулай да Өфе өчен был статус ул нимә бирә? Аңлашыла, без туристларны ялеп итәбез һәм тагыла нимә бирә? Ялеп итү генә түгел, без бөтә Рәсәйгә, безнең Башкортстаныбыз турында һөйләй алабыз. Башкортстаныбыз белән таныштырабыз, аның баш калаһы Өфе менән таныштырабыз. Үзебезнең менә һәрбер елда шундай баш кала игълан ителә безнең Рәсәйдә. Безнең балалар да һуңнан шулык программа буенча икенче төбәккә бара алалар. Әгәр дә туристик яктан профессионал буларак әйтәм, иң тәүдә безгә күбрәк безгә туристларны ялеп итү тора. Ялеп итү. Укучылар булһынмы, икенче категориялар булһынмы, иң төп максат улар безгә киләләр, бездә яшәйләр, йоклайлар, ашайдар, бөтә түләйләр, мәшгуль безгә килен була инде. Кала бюджетына шулай ук. Әйткәндә, кала хакимияте был яңалыкны ничек кабул итте? Бик куанып кабул иттеләр. Өфе калаһының җитәкчесе Мәвлиев та үзе контрольдә тотты, һәр вакытта ла кызыксынып торды. Әлбәттә, без менә шу матур статуэтканы алгас та иң тәүдә уга хәбәр иттек. Шуга ла менә мин әйтәм инде 15 гыйнварда без уже эксперт советтарына сорашып һөйләшәбез. Һәм иң кызыгы АСИ дигән оешма бар, ассоциация социальных инициатив дигән федераль программа буенча. Улар был эшкә тотындылар һәм улар белән бергә сорашабыз инде. Кенәз Сәгатович, әлеге вакытта бына һез әйткән ошо бүтән булган ыңгай күренештәргә республикала өлгәшер өчен нинди проблемалар камасау булып тора әле? Чөнки без уларга ла игътибар итәргә тиешбез ошондай елда һәм уларны ла хәл итәргә тиешбез. Беләсез, проблемалар булмаһа, тормышта кызыкмый. Үсештә булмай. Шуның өстендә без берләшкәнбез, иң тәүдә үзебезнең берләшмәбез бар, туристик. Шуннан кемнеңдәргә кызык икән, менә кала администрациясымен берләштек, ошо проблемаларды әлеп хәл итү өчен эшләнә иде. Ягъни улар игътибардан ситтә калынмай? Юк, әлбәттә, Өфе калаһының ынтылып, үзенең Өфе калаһының иң яшел
кала статусын бүтө Россияга тагы бер тапкыр исбат итеп, кунакчылыгын күрсәтергә ынтылыла инде. Бул бүтөһөлө биздин Өфө каласынын 50 yıllık юбилейінің давамы тип әйтердик. Ягъни юбилей үтү менен эштер тамамланмай, артабанда дәвам итә. Яңа ел башланып тора, яңа туристик мезгилгә теләктәрегез. Әлбәттә, сәяхәткә йөрегез, сәяхәткә балаларга өйрәтегез, алар күбрәк дөньяны беләсәкләр, төрле кешеләрне беләсәкләр, һәм әлбәттә тормышка да каршы икенче буласак. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Тагын бер тапкыр яңа ел белән котлайбыз. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан төбәк тур индустрия союзы рәисе Киния Күскилдин менән әңгәмәләштек. Башкортстанның баш калаһы Өфө хәзер илдең балалар туризмы баш калаһы исемен йөртә. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.